студентов. Встречайте. Он сейчас все сам объявит, какие песни он исполнит. Я думаю, вам очень-очень понравится. Встречайте, аплодисменты. Канун шәһәре яшәүчеләр, чынлап та, беренчедән беләбез, самолеттан төштек кенә Астраханьда кичәүде, бөтен Россиянең гомумән елга бер тапкыр үткәрә торган бәйрәме, Сабантуй федераль Сабан көнде. Аннары сезгә бик күп фәрманнарын Татарстанның президенты, бүгенге фәрманны күп җибәрде, без колымына киләбез дигәч, шулай бик күп фәрманнарын җибәрде Астрахань өлкәсенең губернаторы. Менә хәзер шушы җыр торган җырыбыз, инде әби бабайлар алар.
Комментарий.